Гөбе, киле, каба. Бу сүзләрнең мәгънәсен күбебез белеп тә бетерми. Кайчандыр авыл халкы тормышын бу җиһазлардан башка күз алдына да китермәгән. Язучы Рабит Батулланың шәхси музеендагы экспонатлар арасында әлеге әйберләр дә урын алган. Тапшыруыбызны аның ядкәрханәсе дә булган видеоязма белән дәвам итәбез. Biz яңадан Биектау төбәгенең Шыршы авылындагы ядкәрханәбездә. Монда безнең элеккеге вакытта бик мөһим булган эш кораллары бераз җыйдым мен монда. Мәсәлән, әйтик, биредә тора гөбе, биредә тора киле, биредә тора каба. Булардан башка авылда яшәп булмый. Киледә май чыгаралар, гөнбагыш майы, киндер майы чыгаралар, киледә түйеп име. Аннан соң кабада уйыкбаш бәйлеләр, шәллек бәйл җип эрлиләр. Бу инде сыйры булган кешегә име май язу әсбабы ки бу име гөбе дип атала. Гөбе. Аның менә гөбе сабы бар. Гөбенең сабы аталавыш дип атала. Аталауыш. Атланмай дейбез менә сыйыр майын. Менә атландырылган май, менә атлана шунда, аталана. Менә куе сөт салсаң, яки андай бит каймак салсаң, менә шушылай тиреп түйсәң, дөмбер булгатсаң, эме аннан соң ул эме атланган май була. Яки дөмбе дип атала менә, дөмбе. Суда да балыкны куалар дөмбе белән. Менә шушындый теге хач шикелле әйбер, ул име аннан соң май язганнан соң аны җомарлыйлар, бер кадак итеп төрәләр дә аның әйрәне кала менә монда. Без әйрән өчен чират торадыр идек. Аннан соң әйрәннең дә төрлесе була бит әле. Бар каймактан ясалган әйрән бар, бар катыктан ясалган әйрән бар, бар име май язганда төшкән әйрән бар, сыйык әйрән. Аны ни кадәр име? Аларның барсы да име туклыклы. Кымызны да шушында ясыйлар. Бу кызмаз ясагыч, шып-шын кымыз ясагыч. Яланда эшлиләреннән җәйләүдә эшлиләр, кымыз эшләгән вакытта ирләр генә була бит инде көтүлектә, хатын-кызлар үз эшләре белән җәйләүгә чыкмыйлар име. Ирләр шуннан әхтәри сугалар. Кем кымызны булгата? Кем кымызны дөмбели? Кем атландыра? Име. Менә җүләр калган кеше, әхтәри җүләр калган кеше 10 мең шушылай иттереп дөңгелдәтергә кирәк бит әле име. Шуңа күрә башлы булган кеше кымызны дөңгелдәтми. Менә шушылай иттереп теге дурак калган кеше 10 мең тапкыр аннан соң кымыз әзер була. Кымыз әзер булганнан соң күбекләнеп, матур була, аны бит савытларга бүрәләр дә салкынча базга төшереп куялар. Икенче көнне инде ай кыз җилекләренә үтеп кирде инде ул име. Беренчедән ул име авырудан дәва, туберкулездан авырудан теге вәрәм авыруы дип аталган ул вакытта. Вәрәм авыруыннан дәва булган. Аннан соң инде ашказанына да файдалы булган име. Менә гөбенең никадәр файдасын күргәнбез. Бу сөян агачыннан эшләнгән. Сөян ул юка дигән сүз. Яшь юка дигән сүз. Аның үзәген алганнар да име, аның сабы да сөян агачы име, юка агачыннан. Аның төбе бар менә. Ул төбеннән име сөт агып чыгарлык булмаслык инде. Сөт шулай тыгыз ясалган, осталар ясаганнар. Менә шулай иттереп без име атланмайның ничек итеп, кымызның ничек итеп ясалганы турында да кыскача гына мәгълүмат алдык. Инде хәзер дәресебез тамам. Сезгә яхшы кымыз эчәргә язсын, яхшы әйрән эчәргә язсын, яхшы атланмай ягып, ак күмәчкә ягып, бал белән име, яңа айткан бал белән, сөтле чәй белән тәмләп кенә име. Ризык зиярга язсын. Сау булыгыз.